Һәм миңа борылды да Нашат Украина карады да елмая да башын селки. Мен әйтәм, кемне әйтәм, мин әйтәм, үзен әйтәме ди миндә. Үзеңнең татарлыгыңны сакларга кирәк. Ул иң мөһим эш. Миңа калса, дәвәнигез сезнең белән горурлана торган. Үзеңә ниндидер планка куеп, үз максатларыңа омтылу, ул минемчә иң зур җиңү. Инҗе белүемчә, сез инде милли көрәш белән кызыксынасыз икән. Миңа калса аны бераз гына үстерергә кирәк, аңа бераз гына шоу форматы җитеп бетми. Һәм бу сезнең хәсите шулай бит, милли бизәнү әйбере. Менә аның хакында да сөйләп бетсәгез иде. Ул хатын-кызның дәрәҗәсен күрсәтә иде. Әйтик, менә монда карасак, менә төрле ташлар бар, шулай да киемнәр, менә шундый тәңкәләр, Башка яулык бәйләп кенә, япкыч бәйләп кенә, һәм гәләбә итәкле күлмәк киеп кенә йөрү ул татарлык түгел. Дип саныйбыз без заманча татар кызы икән, заманча да киенсен. Һәм шул вакыттан татарча инде элементлары да булсын. Хәерле көн безнең яраткан кадерле тамашачыларыбыз. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп сезне сәламлыйм мин Гөлүсә Сыңгатуллина. Татар кызы, нинди горур, дәрәҗәле исем. Татар кызы нинди булырга тиеш? Миңа калса, бүгенге кунакларыбыз төследер. Гүзәл, милли җанлы, талантлы, тырыш. Тапшыруыбызның кунаклары республика күләм татар кызы 2022 бәйгесе җиңүчесе Энҗе Габдуллина һәм Казан гүзәле Зәринә Әглиуллина. Хәерле көн, исәнмесез кызлар, хуш килдегез. Хәерле көннәр. Сезне күрергә без бик шат, без рәхмәт килгәнегез өчен. Без дә бик шат. Менә шундый гүзәл кызлар бездә бүген кунакта. Студиябыз чын мәгънәсендә матурлык белән тулды. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунакларына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Кызлар, әңгәмәбезгә күчкәнче башта идек әле сезнең хакта сюжет карап үтик әле. Кайсы як кызлары сез һәм нинди кызыксынуларыгыз бар икән? Хәзер белербез. Игътибар экранга. Бүген студиябыз әлеге кызларның гүзәллегеннән тагын да нурланды сыман. Бездә кунакта республика күләм татар кызы 2022 бәйгесе җиңүчеләре дип белерсез. Энҗе Габдуллина Актаныш кызы. КФУның журналистика һәм медиа коммуникацияләр югары мәктәбендә белем алган. Хәзерге вакытта журналист булып эшли. Мәкаләләр язарга, видеороликлар монтажларга, җырларга ярата. Милли көрәш белән кызыксына, көрәш турында видеоблог алып бара. Ул бәйгедә гран-прига ия булды. Зәринә Әглиуллина Казан гүзәле. КФУның идарә, икътисад һәм финанслар институтында белем алган. Яшьтән үк инглиз, Кытай телләрен өйрәнә. Игезәк сеңлесе белән студентлар өчен инглиз телендә сөйләшә торган мәйданчык оештыралар һәм ел студенты премиясенә лаек булалар. Без дә исә кызларны зур җиңүләре белән кайнар котлыйбыз. Әлеге котлау сүзләренә мин дә ихлас күңелдән кушылам. Әфәрин кызлар, булдыргансыз һәм алга табада сезне зур җиңүләр көтсен. Амин, рәхмәт. Менә кызлар җиңү яулаганнан соң нинди хисләр кичердегез? Шулар белән уртаклашып битегез әле. Көттегезме бу җиңүне? Әллә инде бу көтелмәгән булдымы? Мин башлыйммы? Әлбәттә, һәрбер кеше конкурска килгәндә нинди булса максат белән, нинди булса теләк белән килә торгандыр. Һәм инде миңа калса һәрбер кызның күңелендә булгандыр андый җиңү теләге. Минем дә әлбәттә бар иде. Әмма мин теге рушетканы пролом бармадым. Менә мин җиңүче булам дип бөтен кешенең аягын чалып, нинди дә булса начарлыклар эшле килгән җиңүем түгел. Чын күңелдән, ихластан бөтен күңелемне биреп максимумга тырыштым. Ләкин инде максатыгызга бардыгыз, тугры калып шулай. Әйе, шулай. Менә чын күңелдән ихластан эшләдем һәм шуңа күрә бәлки тырышлык нәтиҗәсе булгандыр, бәлки шул чын күңелдән бирелгәнлек нәтиҗәсе булгандыр. Аллага шөкер, җиңүче исеменә лаек булдым. Һәм хис кичерешләргә килгәндә инде башта аңлашылмачанрак торды, каушатты. Хәтерлим, шул сәхнәдә басып торабыз, уртада безнең Сирнә исемле кыз басып тора, 11 номерда чыгыш ясаган, грамотаны алып чыктылар да зур, андай язылган булган. Һәм миңа борылды да Нашат Украина карады да елмая да башын селки. Мен әйтәм, кемне әйтәм, мин әйтәме, үзен әйтәме ди миндә. Аннары фамилиямны, исемемне әйткәч кенә әзрәк аңлашып китеп, оештыручылар үземә карагач кына аңладым нәрсәнең нәрсә икәнен. Аны бераз каушатты әлбәттә.
дик шундай бәхет һәм сөенеч хисләре әле һаман да айны бетеп булмый җиңүдән. Димәк, инде кызлар арасында үзара дуслык та урнашкан. Бер-берегез өчен сөенәсез, шатланасыз. Әлбәттә. Менә мин үземнең хисләремдә турында әйтеп үтәсем килә. Менә номинация Казан гүзәле номинация турында да менә аңа игътибар итәсем килә. Менә ул исем ниндидер бик җитди мәгънәгә ия. Менә безнең шуны хәтле зур Казан кебек шәһәрдә татар телен, аннан соң гореф-гадәтләрен, милли рухын саклау, ул әлбәттә ниндидер җиңел эш түгел дип уйлыйм. Сез дә минем белән килешә торгансыздыр. Әйе. Һәм өстәвенә әйтәсем килә, менә Казан шәһәре елдан-ел халыкара үзәгенә әверелә. Һәм әлбәттә менә чит илләрне, чит мәдәниятләрне, телләрне белергә кирәк. Һәм әлбәттә үзеңнең татарлыгыңны сакларга кирәк. Ул иң мөһим эш. Һәм менә шушы эшне башкару, менә үзебезнең шәһәребездә яшәп, төп татар районнарына караганда, ул әлбәттә тагын да катлаулырак эш. Һәм миңа калса, шушы исем, шушы номинация менә шушы эшнең нәтиҗәседер. Шуңа күрә мин бик рәхмәтле шушы номинацияны миңа бирүләре өчен. Һәм әлбәттә инде шушы проектка мин җиңү артыннан килмәдем. Әлбәттә мин үземнең максатларым белән килгән идем. Шулай минем әйткәнем бар. Мин дәвамиемә үземнең катнашуымны багышладым. Ул исән вакытында мине шушы татар бәйгесендә катнашырга мине дәртләндерде. Мин аны ел сайын күзәтеп бардым. Һәм менә Германиядән кайтып, гаризаны тутырдым да әзерләнә башладым. Әлбәттә инде менә көн сайын үземә ниндидер файдалык, ниндидер ләззәт алып, төрле яктан үземне ачып, менә ниндидер комплекслы рәвештә үземне ачу, ул булды минем иң төп нәтиҗәм. Төп кешеләр белән, профессионаллар белән эшләү, менә ул булды минем өчен иң төп максатым. Һәм әлбәттә сәхнәдә минем фамилиямны ишетүгә мин бераз аптырап калдым. Чөнки әлбәттә ул минем өчен шок булды. Шуңа күрә менә шундый хисләрдер. Әлеге вакытта да мин менә шундый бәхет, рәхмәтле хисләрен кичерәм. Һәм миңа калса, дәванигез сезнең белән горурлана торгандыр. Әйе, мин дә шулай уйлыйм. Менә кызлар әлеге бәйгедә белүемчә инде 1000нән артык кыз катнашкан. Һәм әйтергә кирәк, бу инде шактый зур сан. Менә үзегез ничек уйлыйсыз? Ни өчен нәкъ менә сез җиңү яуладыгыз? Ни өчен башка кызлар түгел? Ой, монысы инде бераз мактануга китә күрмәсен. Шулай да үзеңнең лаек икәнеңне белү иң зур уңыш икән ул. Менә шулай ук чыгып басып, шул бүләкне тапшырганда да миңа оештыручылар да менә Гүзәл Гыйниятуллина да энҗесен чынлап лаек дип әйтеп кулакка гына булса да, аннары инде узган елгы җиңүчеләр дә үзебезнең менә шул Зәринәләр һәммәсе дә килеп, энҗесен бик лаек дип әйткәч, шундый күңелле, шундый рәхәт булып китте. Әйе, ул аның бүләге дә, аның сертификаты да бер нәрсә дә түгел икән, үзеңнең лаек икәнеңне белү һәм бергә иңне куеп яшәгән кызлар шулай дип килеп әйткәч, бик рәхәт, күңелләр тулды ул вакытта. Нәрсәгә икәнен, менә ансын инде мин әйтә алмыйм. Белмим шул. Бәлки әйткәнемчә, тырышлык нәтиҗәседер инде. Һәм мин үземне төрле яклап сынап карарга тырышам. Төрле яклап. Монысында тартып карыйм, тегесендә алып карыйм, монысында эшләп карыйм. Менә әзерлек комплекслы эшлисем килә үз өстендә. Һәм ул инде барыбердән индидер үсеш дигән сүз. Бәлки шул үсеш йогынты ясагандыр. Һәр яклап уңган булган булырга кирәк. Әйе, шулай булырга кирәк, шулай булырга тырышырга кирәк, булмаса да әзрәк тырышлык булырга тиештер. Шундый шәхес буларак үсергә һәм үзеңне күрсәтә белергә кирәктер дип саныйм мин. Зәринәдә тулы. Әлбәттә инде һәрбер кыз, һәрбер катнашкан кыз ул менә шушы исемгә лаек. Чөнки беренчедән гаризаны тутырудан соң менә ул бөтен шикләрне, бөтен икеләнүләрне, демәк, кыз үзен җиңгән. Әйе, үзен җиңгән. Менә үзеңә ниндидер планка куеп, үз максатларыңа омтылу, ул минемчә иң зур җиңү. Мин дә менә инҗә әйткәнчә, күп төрле яклардан үземне сынап карыйм, бала чактан ул төрле шөгыльләр белән шөгыльләнеп, һәм әлбәттә менә шушы бәйгегә килгәндә, ул мине төрле яктан ачыклаган иде, һәм тырышып, әлбәттә инде менә шундый нәтиҗәгә килүләр. Һәм әлбәттә менә шу сорауга төгәл җавап биреп булмый. Бездә нәрсәдә күргәннәрдер. Һәммәсенә зур рәхмәт итәсе килә. Димәк,
бер нәрсә дә юк та түгел. Нәрсәдер бар бездә. Шуның өчен зур рәхмәт. Менә инде белүемчә, сез инде милли көрәш белән кызыксынасыз икән. Гадәттә бит инде менә соңгы елларда бездә кызлар хоккей, футбол белән кызыксыналар, һәм шул вакытта фигурлашу һәм нәфис гимнастика карыйлар. Менә сез милли көрәш белән кызыксынасыз икән. Ни өчен көрәш? Беренче карашка шундый нәзакәтле, шундый мөлаем кыз, менә аңа каян килгән икән бу мәхәббәт? Кызыксыным диюем инде минем көрәш белән шөгыльләнмим, мин гомумән көрәш карарга гына Шулай да яратам. инде бөтен тәртипләрен белә торгансыздыр. Кагыйдәләрен өйрәнеп беттем инде. Шулай менә Казанга укырга килгәч, көрәш ярышларына йөри башладым. Үземнең авылда классташлар, дус егетләр көрәшәләр иде. Без кичкенә чакта көрәш бик популяр иде. Бәлки шуннандыр да. Көрәш бик популяр иде, һәм мин аны ничектер чын егетләр, ирләр спорты дип карый идем. Ул бит инде аның асылы да шунда, көндәшне бернинди җәрәхәтсез, бернинди суларсыз, үз көчең белән күтәреп салу, аркасына салу. Аның бөтен асылы шул, мәгънәсе дә шул. Анда инде көч һәм рухи көч кирәк, ички яктан бигрәк тә, сабырлык кирәк, тырышлык кирәк. Менә шундый сыйфатлары булган өчен көрәшне һәм көрәшчеләрне мин хөрмәт итәм һәм бик яратып карыйм. Нәрсәгә көрәш дигәндә инде. Үзебезнеке дә бит. Үзебезнеке, милли спорт төре булганга бигрәк тә. Аңа хәзер караш икенче төрлерәк. Аны миңа калса аны бераз гына үстерергә кирәк. Аңа бераз гына шоу форматы җитеп бетми. Ул инде үз тирәсендә генә яши торган спорт төре дип әйтик. Менә шул милли булган өчен һәм менә шундый чын ирләрне дисциплина ягына да тәрбияли торган спорт төре булган өчен минем аны үстерәсем, ни дәрсә дә булса кертәсем килә шунда, үз өлешемне кертәсем килә. Һәм менә үз һөнәрем белән журналист буларак, репортажлар, үзебездән өлеш кертәсез шулай. Видеоблоглар белән булса да, үземнең өлешемне кертәсем килде. Һәм менә шул рәвешле эшләп ята идек. Алла бирсә эшләргә иде. Һәм инде әйтәсе килә видеоблог дигәннән, Энҗеле көрәш дигән видеоблог алып барам мин YouTube'да, Татаринформ, Интертат электрон газеталарының сайт базасында. Анда аны карый башладылар кызлар да. Көрәш дөньясында да бар ир-атлар, ир-егетләр генә бит инде анда килеп керәсең. Димәк, хәзер кызлар да тартыла башлады. Аны хәзер карыйлар, кызлар да бик яратып, чөнки аны инде авыр спорт туры итеп күрсәтмибез, аны матур итеп күрсәтәбез, аны кызык итеп күрсәтәбез, ул кызык була ала, кызыклы була ала. Менә шуның белән миңа калса яхшы да. Эшемнең нәтиҗәсе бар. Менә Зәринә, белүемчә, сезнең инде игезәк туганыгыз да бар. Шулай бит сюжетта да әйтелеп бетелде. Менә ул бәйгедә катнаштымы? Шул хакта әйтеп үтсәгез иде. Беренчедән Мәдинәгә сәлам юллыйм. Әлбәттә, ул мине карый торгандыр хәзер. Әлбәттә, без игезәк сыңарым белән менә бала чактан ул без гел бергә һәрбер менә без Мәдинә белән әйтик, музыкаль мәктәбендә бергә бетердек, хореография мәктәбендә дә бергә укыдык. Шуннан КФУга да бергә бардык, менә бер партада утырдык. Һәм әлеге вакытта да менә без Казан Экспо халыкара күргәзмә үзәгендә эшлибез. Шулай бергәләп шунда утырабыз. Һәм әлбәттә минем катнашканымда минем сеңлем минем өчен иң якын терәгем, иң ышанычлы терәгем булып торды. Һәм һәр көнне менә безнең чараларыбызны мин аңа сөйләп тордым. Менә бүген нишләдек, һәм ул бөтенесен күзәтеп торды. Ул да рухи яктан һәм мәгълүмати яктан да үзенең тәҗрибәләрен туплады минем аркылы. Димәк, ул әзер бу бәйгегә шулай. Менә әйтүем шул, бәлки киләсе елга мин үземнең сеңлемне дә әзерләрмендер дип өметләнәм. Ул шушы бәйгедә катнашырга әзер дип уйлыйм. Димәк, без аны киләчәктә безнең тапшыруыбызда көтеп калабыз. Шулай дип. Өметләнеп калабыз. Менә кызлар үз киемнәрегезгә дә игътибар иттем. Шуннан да бик матур киенеп килгәнсез. Һәм бу сезнең хәситә шулай бит, милли бизәнү әйбере. Менә аның хакында да сөйләп үтсәгез иде. Бу инде белүемчә һәр катнашучыга түгел, җиңү яулаган катнашучыларга бирелер. Шулай бит. Безнең икебезгә дә узган елгы җиңүчеләр, мәсәлән, Зәринәгә узган елгы Илүзә Максумова булган инде Казан гүзәле. Ул кидерде хәситә белән калфакны миңа узган елгы татар кызында гран-при алган Айгөл Каддусова кидерде. Бу инде безгә шундый истәлекле бүләкләр, бик матур гына. Икебезгә дә җиңүчеләргә символ буларак бирелгән, кулдан эшләнелгән шундый эксклюзив бүләкләр. Мондай башыбызда калфак, хәситә турында сөйләп китәсеңез. Хәситә ул әлбәттә инде борынгы заманадан килгән кием элементы.
хатын кызлар аны менә ул хатын кызның дәрәҗәсен күрсәтә иде. Әйтик, менә монда карасак, менә төрле ташлар бар, шулай да киемнәр, менә шундый тәңкәләр, һәм менә һәрбер хатын кызны ул ничектер аның көзгесе дә түгел инде, аны күрсәтә иде ул. Һәм әлбәттә менә безгә сөйләгәннәр иде, татар хатын кызлары күз тимәсен өчен шулай ук үзенең өстенә төрле элементлар кия иделәр. Шуңа күрә менә шушы милли традицияларны без хөрмәт итеп, шулай бүген менә шушы кием элементлары белән килдек. Һәм бик зур рәхмәт сезнең игътибарыгыз өчен. Шуннан да бик матур, күз явын алырлык. Менә кызлар милли киемнәр дигәннән. Көндәлек тормышта киесезме аларны? Әлбәттә без тырышабыз. Әлеге вакытта безнең республикабызда төрле яңа компаниялар ачыла дип әйтеп тә була. Хәзер инде алар модага да керә башлады. Әлбәттә, менә татар скарф әйтик. Менә әлеге вакытта мин эшкә барганда да, менә безнең чаралар булганда да мин берәр яулык бәйләргәме шунда яки берәр брошка тагыргамы тырышам. Һәм менә мине төрле милләтләр вәкилләре мине күргәч, алар сорыйлар, менә ул сезнең милли элементыгызмы, сөйләп китегез. Һәм минем өчен ул иң зур горурлык. Мин дә менә шундый традицияны дәвам иттермен дип өметләнәм. Киемнәргә килгәндә үзем әйтеп үтим инде. Менә әйтеп үтеп бит, яулык яки брошка гына тагабыз дип. Ул инде безнең теге нидә булса деталь кертеп җибәрү, хәзерге заманча киемгә. Бәлки шуны шулай заманча киемнәргә татар детальләрен, татар киемнәрен кертеп җибәрү, ул киләчәк өчен дә файдалы булыр. Әйтик, анда башка яулык бәйләп кенә, япкыч бәйләп кенә, һәм гәләбә итәкле күлмәк киеп кенә йөрү ул татарлык түгел. Дип саныйбыз, без заманча татар кызы икән, заманча да киенсен, һәм шул вакытта татарча инде элементлары да булсын. Менә шул безнең позиция, минеке мәсәлән. Килешәм сезнең белән кызлар. Аннан соң бит әле элегрәк татар хатын кызлары кичләрен кулларына кул эшләре кыстырып бер-берсенә кунакларга да ирешкәннәр, кич утырганнар. Алар янында бәйләгәннәр дә, чиккәннәр дә. Менә сезгә килгәндә кул эшләре белән шөгыльләнәсезме? Вакытыгыз каламы? Дөресен әйтәм, минем хәзер бер нәрсәгә дә вакытым юк. Бигрәк тә инде бу шушы бәйге белән бәйледер. Шуның белән дә бәйле, һөнәрем белән дә бәйле, журналист булгач, өйдә утырган да юк дигәндәй. Кичендә язабыз, Менә кечкенә чактан шуны истә калган, минем әнием бик тә шигәргә ярата иде, ул кечкенә чагыннан үзе дә яшьли шиккән, һәм инде аның сандыгы тулы гел шигүлә әйберләр, бирнәләрен дә үзе чыгып килгән. Һәм безгә бәләкәй чакта апа белән икебезгә дә шулай тутыра иде дә, кершән дип әйтәләрме әле. Әнә шуны тутыра иде дә, без инде шигә идек, кул яулыклар шигә идек, сөлгеләр шигә идек. Менә ул шигү әзрәк күңелгә кереп калган. Шулай ук өйдә безнең бөтенесе дә бәйлиләр, Дәвани дә бәйли, Дәвани белән бергә яшәгәч инде ансын да күреп үстек, әни дә, оек башлар да бөтенесен дә бәйлиләр, әмма безнең минем вакытым юк, кызганыч. Бу инде минем бер минусымдыр. Оннан соң әле менә бәйге кысаларында да Бәйге кысаларында безнең менә бәйге кысаларында шундый кул эше мәктәбе дигән бар Казанда. Анда да кирип алыгыз, анда бик кызык мастер-класслар оештырыла. Бик атмосферный. Бик атмосферасы, мөхите бик шундый милли һәм заманча. Һәм менә шунда без шигү мастер-классында булдык. Анда да үзебезгә менә хатирә булып калды. Шундый матур гына безнең бит чәчәк дигән шундый элементыбыз бар. Менә шуны рәхәтләнеп кызлар белән кич утырдык, шунда шигеп. Ул менә сез әйткәнчә кич утыру хәзерге вакытта шәһәрдә андый гадәт юк. Менә әлбәттә менә шундый традицияларны, гореф-гадәтләрне хөрмәт итү миңа калса ул бик зур, бик мәгънәле дип әйтәсем килә. Кул эшендә шунда кечкенә чаклар искә төште минем анда. Менә шул шигә утыра идек бит дип. Менә бит. Кызлар бәлки хәзерге мизгелдә бәйгенең финал өлешенә күз салып алырбыз. Миңа калса әлеге хатирәләр инде чыннан да гомергез буе сезнең белән бергә булырлардыр. Әлбәттә. Сюжет карыгыз. Әле бар экранга. Белемгә омтылырга, күп укырга, акылны камилләштерергә кирәк. Матурлык, сәләт, милли традицияләр. Татар кызы проектын тулысынча сүрәтләп бирү өчен шушы эш төшенчәне атау да җитәдер. Кызлар безнең бер ай дәвамында әзерлек эшләре алып барылды. Алар төрле билгеле ханымнар белән очраштылар. Мәсәлән, Татарстан Республикасының матбугат хезмәте җитәкчесе Лилия Галимова, Баласит җитәкчесе Альбина Мунировна, һәм шулай ук параллель рәвештә кызларның нинди дә булса остаханәләре, аш су буенча мастер-класслар,
кул эшләре буенча мастер-класслар. Һәм әлбәттә инде менә бу татар кызы исеменә безнең чыннан да ихлас һәм бар яктан да бай булган кыз лаеклы булачак. Матурлык бәйгесе генә түгел. Без үзебезнең бәйгедә катнашучы кызларыбыз, алар безнең ана тел сагында, милләт сагында һәм без төп максат итеп, һәм төп бурыч итеп тә шуны куябыз. Тамаша барышында кызларның гүзәллегенә, сәләтенә, ихласлыгына сокланмаган кеше калмагандыр. Искиткеч кызлар, миңа калса, шури агзаларына да бик авырга туры килгәндер. Менә кызлар эчке дөньягызны тагын да боету һәм шул ук вакытта татарлыгызны ныгыту нисбәтеннән тагын ниләр белән шөгыльләнәсез? Бәлки ниндидер китаплар тәкъдим итәрсез безнең тамашачыларыбызга, бәлки спектакльләргә йөри торгансыздыр. Спектакльләргә әлбәттә йөрибез. Камал театры, Тинчурин театрын калдырган юк. Һәр премьераны карап барырга тырышабыз. Һәм инде татарлыкны нәрсә эшләтү нисбәтеннән дигәннән, мин үзем татар мөхитендә эшләгәч, ул миңа бик ерак түгел. Минем көн сайын инде булса татар дөньясында булган нинди дә булса хәл, татар дөньясындагы нинди дә булса яңалык, гомумән татар мөхитендә яшим мин үзем, Татар информ мәгълүмат агентлыгында эшләгәч, анда инде һәрвакыт татар дөньясы турында кайнашабыз. Менә ансы белән минем көн сайын Яшәү рәвешемә кереп китте инде ул. Әлбәттә спектакльләр, китаплар, җырлар, русча җырда тыңлаган юк буга инде хәзер безнең татар кызыннан соң бигрәк тә. Зәринә? Әлбәттә, мин дә шулай әйтәсем килә. Әни белән, Мәдинә белән без спектакльләргә йөрибез. Әле генә менә мөхаҗирләр, булгачыклар спектаклен карадык, сәфәр спектаклен. Шулай ук мин заманча татар мәдәниятендә бик зур үзгәрешләр. Мәсәлән, безнең китапханәбез дә бар. Анда без шигъри батл, мәсәлән, күргәнебез бар. Менә шундый форматлы чараларны да без карарга тырышабыз. Һәм әлбәттә татар телен үстереп, татар телендә аралашып, менә үзебезнең балаларыбызга да менә шушы мирасны җиткерәсе иде. Кызлар, әфәрин сезгә дип әйтәсем килә. Ни кызганыч тапшыруыбыз инде ахырына да якынлашты. Сезгә без зур уңышлар телибез, тормышыгызда җиңүләр күп булсын иде дигән теләктә калабыз. Килгәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт теләкләрегез өчен. Сау булашабыз. Алга таба да бәлки очрашулар булыр әле. Сәбәбе генә чыгып торсын. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.